Муса Җәлил, Кызыл ромашка. Иртәннең таң нурыннан Уянды ромашкалар. Елмаеп, хәл сорашып, Күзгә-күз караштылар. Назлады җил аларны, Тибрәтеп ак чукларын, Таң сипте өсләренә Хуш исле саф чукларын. Чәчкәләр кәефләнеп, Җәй генә селкенделәр, Һәм кинәт шуңа гаҗәп Бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел, моңаеп, Утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле, кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берүзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр, Син, сеңелкәй, ник үзгәрдең, нишләдең, нидән алсу төсләрең? Әйтте кызыл ромашка, Төнлә минем яныма ятты батыр, сугышчы. Ул берүзе сугышты, 15 укчыга каршы чигенмәде. Тик ярылды аның кулбашы. Аның батыр ал каны тамды минем чукларыма. Минем кызыл күлмәгем бик ошады Чулпанга. Егет китте, мин калдым, канын саклап чугымда. Көн дә аны сагынып, балкыйм мин таң нурыннан.